Хөрмәтле тыңлаучыларым, мин бүген Казан шәһәрендә Тәнзилә апа белән Нәҗип абыйда кунакта. Тәнзилә апа ул гади генә кеше түгел, аның турында инде газеталарда да яздылар, телевидениеда да күрсәттеләр. Аның белән кызык хәл булган. Тәнзилә апа сезгә ничә яшь иде ул вакытта? Миңа моннан 30 ел тому назад, мин хәзер 85-тә, пенсияга чыгарга 3 ай кала иде. Мин 55-тә пенсияга чыктым. Шул 55 яшьләр. Сез шуннан соң кешеләр дәвалый башлагансыз һәм дару үләннәр белән эш итә башлагансыз. Гомумән, менә шушы тарихны сөйләгез әле. Мин пенсияга чыгарга 3 ай кала хезмәт юлыннан кайткан вакытта трамвайдан төштем. Трамвайдан сул ягыма карап, трамвай алдыннан юл аркылы чыккан вакытта мине сул яктан килеп машина бәрде. Менә шул вакытны минем күз алдымда фары яктысы калды да, мине носилкага салганнарын гына хәтерлим. Бүтән бер нәрсә дә белмим мин, бер нәрсә дә хәтерләмим. Мин инде җокыга талганмы, ничекме, менә шул җокылаган вакытта булырга тиеш инде бу. Мине Мәккә шәһәрендә Кәгъбәтулла капкасы төбендә носилкадан төшерделәр. Менә шунда мине кечерәк кенә бабай каршылады, кулына кружка тотып, кружкалы су тотып, "Мә, авызыңны ач" диде. Мин ул көнне Рәҗәп аеның 3 көнлек уразасында идем. Авыз ачмаган идем, эштән кайткач авыз ачарга тиешле идем. Шуннан соң мин карыйм, Кәгъбәтулла ишек алдына кердем. Карыйм күккә, монда бик зур икән дип гаҗәпләнеп карыйм. Ай бик зур анда, ай бит гадәти генә. Менә анда ай бик зур, айда тереклек күренә. Тереклек күренә айда миңа. Мин гаҗәпләнеп карадым. Шуннан бабай мине алып китте. Әйдә ди, ул алдан, мин арттан барам. Хәзер без барып җиттек булса кирәк күпер янына. Күпер гади генә, тигез генә түгел. Менә нитеп тора. Менә шулай күперелеп, менә Салават күпере шикелле тора күпер. Күпер янына барып җиткәч, бу күпернең теге ягында аппак җаулыктан, аппак күлмәктән хатын-кызлар басып торалар. Булар кемнәр дигән сорау бирдем мин бабайга. Булар ди йолдызга, рухи азык җыярга барырга торалар. Булар җәннәттән чыктылар, дөньялыкта изгелек кылган, намаз укып, корбан чалып, яхшылык эшләп яшәгән кешеләр, булар рухи азык җыярга чыгарга торалар ди. Менә хәзер син кара инде сул якка ди. Сул якка мин карасам, зәңгәрләнеп ут чыгып тора, чокырдан ут чыгып тора. Хәзер монда тезелгәннәр. Башта иратлар, гаврәтләрен асылындырып, капкара җыннан куркыныч иратлар тезелеп тора. Алар артыннан хатын-кызлар күкрәкләрен салындырып, телләрен чыгарып басып торалар. Алар артыннан бәпкәләр, бик күп казы бәпкәләре чырык-чырык килеп бәпкәләр җыри. Мин гаҗәпсенеп карап торам. Миңа бабай әйтә, гел мине бабай йөртә. Бабай әйтә, менә булар ди, дөньялыкта кеше үтереп, зина кылып, кеше талап, әтиәнине үтереп йөрүче кешеләр, менә булар хәзер шушы чокырга гаврәтләрен кискәннән соң шушы чокырга төшәргә торалар дип бабай аңлата. Шуннан соң хатын-кызларны әйтә, булар ди гайбәт сөйләп, кеше ирләрен алып, зина кылып йөрүчеләр, менә алар күкрәкләрен кисеп, гәннән соң шушында төшәләр ди. Мин әйтәм, бу бәпкәләр нәрсә соң монда дип сорыйм. Бәпкәләр ди, корсакта вакытта баланы тудырга теләмичә, корсакта үтерелгән бәпкәләр булар ди. Мин хәзер кычкырып җылап җибәрдем. Мин дә төшәммени монда дим, мин дә бу эшне эшләдем бит дим. Хәзер бабай әйтә, син ди, миңа ул барып керү белән Кәгъбәтуллада бер дуга өйрәтте, мин аны хәзер дә укыйм. Шушы дуганы, мин өйрәткән дуганы уку ди. Син моннан китәсең әле ди. Син монда төшмисең ди. Син монда аягың белән түгел, сине монда китерәләр ди. Аягың белән китәсең ди. Менә яуны, менә жалган дип уйлый күрмәгез. Менә булган хәл бу. Шуннан соң хәзер мин уянам, мин кайда дип кычкырып җибәрдем. Минем инде парканатым Нәҗибемдә килгән, анда минем хезмәттәшләрем барып аңа тулысы белән аңлатмаганнар. Шулай бәрелде, җыгылды дип, ул таяклар тотып, анда килеп минем башым диккәндә торадыр, мин уянганда тора торган булган. Мин аны белмим. Мин әйтәм, мин кайда дигәч, минем тыныч, авыр, минем китәсем килә.
Degende nik kayttım, nik geldim, mena bir nerse de күземә күренми. Булар да күземә күренми, мине тарта, булган җиремә тарта. Шуннан соң хәзер мине кертеп салдылар палатага. Палатага кертеп салдылар да бер хатын-кыз, яшь кенә хатын-кыз минем җанга килә. Бу апаның нишләп канын туктатмыйлар икән инде? Бисмиллаларын да әйтеп жатты бу апа ди. Мин ди ышанмыйм, мин Аллага ышанмыйм ди. Маңа бирмәсе моны ди. Булса ди, Алла булса ди. Сеңлем, монда киләле якынрак дим. Мин әйтәм, син ничек ләктең монда? Әйтмә алай дип. Без сынау астында синең белән мин әйтәм. Син нигә монда дим, кыздан сорыйм. Хәзер апа без ди Арчаныкы, Арчадан 4-2 балам, ирем белән кайткан вакытта машина белән бәрелешеп ди. Менә минем җанда жата, гир асып куйганнар, 1 яшьлек бала, икенче палатада ята, ире өченчедә ята, үзенең кулын асып куйганнар. Менә мин әйтәм, безне мин әйтәм, Аллаһ Тәгалә сыный, кызым мин әйтәм, алай дип әйтә күрмә. Без сынау астында Аллаһның берлегенә инан дим. Хәзер шуннан соң мин әйтәм, миңа дим, мин ураза, миңа авыз ачтыргыз әле дим. Хәзер бу миңа стакан белән су китерде дә, эчертә алмыйлар, башны күтәреп булмый, башны күтәрергә ярамый. Шуннан соң трубочка табып китерде бу. Трубочка белән минем авызымны ачтырдылар, су эчеп авызымны ачтым. Уразада икән бу апа ди. Шуннан соң минем җанымда ята торган хатын әйтә, апа ди, сез ди хәтерлисез бер нәрсә сөйләгәнегезне ди, чыгып яту белән ди. Әгәр дә терелсәм, гаиләмә кайтсам, аякка бассам, гомремне бирсәң, туган илемдә булган даруларны, үләннәрне таныр идем, кешеләрне дәвалар идем дип әйттегез сез ди. Мин әйтәм, хәтерлисезме ди. Мин әйтәм, хәтерләмим шул дип аңлаттым инде. Шуннан соң хәзер мин Аллаһның кыдрәте рәхмәте белән таяклар белән өйгә кайттым, өемә кайттым. Әниемнең парканатымның әнисе 87 яшендә, ул бездә торадыр иде. Аллаһ Тәгалә насыйп итте, таяклар белән булса да аны да тәрбияләргә карарга. Чишмә безнең авылыбызда бердән-бер ата-бабадан калган чишмәбез бар иде. Кайсы авыл? Балыклы Шүкәй, Балык Бистәс районы, Балыклы Шүкәй авылында. Менә шушы чишмәдән мин су китереп, шуннан үскән бала. Менә хәзер мин шушы моннан 10 ел элек, 15 ел элек кайтып авылыма, туган авылыма кайтып, без йорт алабыз бабай белән. Йорт төзедек. Укыткан укытучымның йортын алдык. Менә шушы чишмәгә мин бабай белән без үләннәрне җыеп алып кайтабыз. Бөтен китапларны булдырдык, журналларны алдык, бөтен изучать иттек, бөтен үләннәрне, бөтен нәрсәне. Чишмә буена мин подорожник җыярга, эзләргә төштем. Чишмә буеннан карасам, чишмә буенда бер җылыйм мин. Чишмәм беткәнсең бит, коңгызлар су астында калдырганнар, буап су астында калдырганнар, кеше куллана алмый, кеше килә алмый, чишмә беткән. Мин бик борчылам, мин әйтәм, беткәнсең бит чишмәм дим. Хәзер мин бер кеше утыра җарда. Хәзер булай итте дә, бу сине көтә диде дә, юкка да чыкты. Көчкә генә кайтып, бабай белән без эзләнеп бардык, кайдан берәр җирдән чишмә су чыгып тора торган җир булырга тиеш дип таптык. Без су чыгып тора торган җарны, текә җарда, анда кеше дә җирми. Менә шушы текә җарга мин чишмә кырырга ниятләдем. Миңа Аллаһ Тәгалә әмер биргән икән дидем. Миңа бу кешене Аллаһ Тәгалә җибәргән, Хызыр Ильяс булды ахырсы дип уйладым. Мин сөйләдем кешеләргә дә, шулай миңа әйттеләр, сезгә Хызыр Ильяс күренгән дип. Менә шуннан соң мин шушы өемне төзегән осталарга шалтыраттым. Минем шушындый ниятем бар. Менә шушы җиргә сез чишмә төзи алырсыз микән дип, барып карагыз әле дип. Хәзер миңа шалтырата бу безнең җирне төзегән оста Линар. Тәнзилә апа, без аны эшләрбез. Безгә аның акчасы да кирәк, савабы да кирәк диде. Без майда тотынырбыз диде. Яз көне тотынырбыз, хәзер түгел ди. Мин көз көне шалтыратам буларга. Хәзер булар майда эшли башладылар. Чишмәне эш ятна дигәндә чишмәне аякка бастыралар. Бу була 19 елның Рамазан аеның 24 көнендә, шушы 24 көнендә чишмә ачу бәйрәме була монда. Кызыл лентаны Казаннан күренекле кешеләр килеп, хәзрәтләр килеп, авылдан җыелышып, авыл халкы җыелышып, чишмә ачу бәйрәме үткәрелде. Лента кисеп, тәкбир әйтеп, чишмә ачылды. Чишмәне минем исемемне бирергә сорады халык. Мин ризалашмадым, чөнки мин иртәнге намазны укыганнан соң, мин чишмә минем өемнән җирак түгел, андагы күренә. Мин иртәнге намаздан соң тикшерәм йолдызларны, йолдызларда мин тирәклектә күрәм,
bik kızıksınıp yıldızlarını tekşirem min. Hazır bütün yıldızlarda taң atar aldından sönüp biteler. Bizning yurt karşında birgine yıldız şişme turunda kolada ne taң atıp bitu bilen yıldız süne şişme üstündeki yıldız. Min bunu 4-5 mertebe tekşirdim. Terezeden qarab, hazır yok bu meytem bu taң yıldızı. Taң yıldızın min şişmege benim ismim bulmayı taң şişmesi bula dedim. Taң şişmesi ismi birdim şişmege. Mine şuşu günne, şuşu 24 günne, jumga günne turu kildi bu. Min meşitte kiş bilen iftar kıldırdım. Elhamdülillahi Allah Teala onu da nasip etti. Şuşu günne meşit kartlarını jiyip, avul halkını jiyip, bir tabın erler, bir tabın hatın kızlar min iftar kıldırdım. Тәнзилә апа, менә сез хәзер кешеләрне дәвалыйсыз, нәрсәдер сиземлисез һәм гомумән җиннәрне дә күрәсез ди, дөресме ул? Әйе. Сөйләгез әле, нәрсә күрәсез? Сезнең өченче күзегез ачылдымы? Менә fikrim жоғалып торды. Менә сез начар кешеләрне сизәсез, яхшы кешеләрне сизәсез. İyi, min менә 29 yıl, 30 yıl була инде min ikinci kişi bulup yaşayım. Min sizinip yaşayım. 20. yılını karşılagan vakitte biz babay bilen яңа yılını bir vakitte de aşağı biçip karşılamayız. Biz karşılayız, azan aytıp namaz okuyuz da, görüşebiz de, tilek dileybiz de, yal iterge yatabız. Менә bu 20. yılını karşılagan vakitte min Putin silep bitiru bilen koltırana başladım. Koltırana başladım. Benim yüreğim şenşi, koltıranım, bik naşar hisitem. Ay hay, bu yıl hayırsız kileyken dedim. Min birinci yanvardan alıp, min şuşu günni taң atkan sayın nişik bulur iken, bugün nerse gelir iken, bugün nerse geçtirmin iken degen halette Mart'a kadar kilip jittim, Mart'ta kilip jitti bu hal. Min şuşu halden soň sizinu meňa barlykka kildi. Meňa ışanmawçy kişiler de bar, uylap çygara diýip etýär kişiler de bulurga mümkin. Ämma lekin bular birsi de yalgan tugul. Min yalgançyny yaratmym, kurezeşini yaratmym. Meni sen kurezeşim elle diýip sorawçylar da bar. Ämma lekin min kişilerde kişiler meňa kileler Tataristandan kileler, bütün Tataristandan kileler, izlep kileler, ruhsat soramışy kileler. Min özüm egerde qora kalpli kişini görem, ak kalpli kişini görem, qora kalpli kişi kilse vrachka bar, min sizni kabul ete almayım, gafu etiniz gine diýip jiberem. Endi yakın kişini, şista kişini, ak koňully kişini min bir nişikde onu geri qaga almayım. Namusum kuşmay, min ul kişilerini renjitirge. Sizgә нинди авырулар белән мөрәҗәгать итәләр? Миңа 10 kişi rak avruundan kildi. Şuşu rak avru bilen 8'i ayakka bastı, ikisi öldü. Miňa şuşunda bir wagtda benim ulaqda babayım ilejigi 2 kişi kilip kirdi miňa. Rayonlarında itler. Onkologiyadan qatyp kilebiz. Apa başta oturup jylaýym ele. İller jylamy. Miňa jylarga ruhsat etdi. Biz birimizde aşqazanymızda rak, ikinçimizde üpkede rak dedi. Hazır men munarga aýtdym, enem meýtem gafu etiniz, men sizin bilen sileşe almayım dem. Çünkü ulesin görüp duram tigi kişinin ömür ezdiğini görüp duram. İkincisine aýdym, siz beni tınlagyz eli. Men bergen darular bilen kullanygyz eli. Siz нәрсә бирдегез? Men aňarga berdim, mine şu damazni berdim men aňarga. Ondan soň men ýasym Kleberden ýasybyz, biz ikimiz ýasybyz babayym bilen Bayarşnikdan ýasybyz. Ondan soň ýürekden ul sasutlarny şistata turgan Kleberden şistata sasutlaryny Bayarşnik ýürekne dawalaý. Hem başga ulen altın tamarlar. Bu mazlar için akça alasızmı? Mazlar için, bu mazlar için meňe bik köp akça şyga. Bik kıymet onun zeytun mayına yasala ol. Onun için kıymetli tamirlar, şitilden getirilgen tamirlar alarını tamit etem şu maylar bilen. Ol meňe bik kıymetke düşe, minden sırylar. Siz koyda kabul etesiz, köp makşalasız deyip, menden köp makşalasız deyip sıramagyz. Men bir yerde de kabul etmeyim. Men kişinin gyzyry boýunça gına, kişinin haline kirip gine deyim. Men alam akşany köpmi menden akşa şyga, muny yasaw üçin. Ol akşany men alam. Kişiden. Men pensiya akşama alam, alarını deyip men jogap berem. Тәнзилә апа, күз тиюләрне дә күрәсезме? Менә җиннәрне күрәсез ди. Җиннәр ниндирәк соң алар? Сөйләгез әле, безгә кызык бит. Аны бик силәргә ярамый аны. Миңа авырлык булачак. Ә менә сихыр салучылар,
Аны күрәсезме, сихыр ясаучыларны? Аны да мин авыр үзләштерәм, чөнки мин андый нәрсәгә бик катгый. Сихерне мин кешедә күстенүне бик тиз күрәм мин, кешенең күзеннән. Кешенең күзендә гомер көзгесе бар. Һәрбер кешедә дә. Менә шушы гомер көзгесенә карыйм да мин, анадан сразу белеп алам. Ул күстенгәнме, юкмы? Аның бик күп кешеләр, менә мин кунакларда утырам, мине Коръән укырга китәләр. Мин абыстай 5 ел укып диплом алдым, мин абыстайлыкка да, фәнни белемгә дә дипломлы кеше мин. Мин коммунист булдым, 25 ел Коммунистлар партиясендә тордым. Һәм белгертмичә мин мулла кызы, мин 5 яшымда иман өйләндем. Әтидән яза белми идем әле ул вакытта. Мин бөтенесен дә Аллаһның кушканын үтәп, Аллаһның берлегенә инанып яшәп килдем. Шуңа күрә мин хәзер дә Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән генә, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән генә яшим. Мин бер Алладан гына куркам. Җиннән дә куркмыйм, кешедән дә куркмыйм, усаллардан, избирләрдән дә куркмыйм. Бер Аллаһ Тәгаләдән куркып яшим. Тәнзил апа, менә мин үз тапшыруымда менә сезнең кебек теге дөньяда булып кайткан әби белән сөйләшкән идем һәм менә шушы сөйләшү тапшыруга чыккач, күп кеше ышанды, күп кеше ышанмады. Менә сез ничек уйлыйсыз? Үлгәннән соң теге дөнья бармы? Ахирәт бармы? Үлгәннән соң ахирәт йортына без әзерләнеп барырга тиеш. Без Аллаһ Тәгалә безне дөньяга китергәч, 2 жол биргән. Беренчесе яшәү, балалар тудыру, тормышлы булу, тормыш итү, тормыш юлы белән яшәү. Икенчесе ахирәт юлына бара торган ураза тоту, 5 вакыт намаз уку, изгелек эшләү, корбан чалу, хаҗ кылу. Мин хаҗ кылырга насип итте миңа Аллаһ Тәгалә. Әлхәмдүлиллаһ, хаҗ кылдым. Менә шушыларны 2 жол белән барасың. Бу ахирәт юлын югалтырга ярамый. Әгәр бер юл белән генә дөньяга бирелеп, дөнья малына кабынып, акча корты булып яшәсәң, ул ахирәттә күрсәтәсәр аны, күрәсең. Анда җавап бирәсең аның өчен. Безгә шуның өчен без дөньяга килү белән Аллаһ Тәгалә безнең куен дәфтәре куйды безгә, әнидән туу белән, әниләрдән туу белән. Шушы куен дәфтәренә бөтенесе язылып бара. Нишлибез без, нәрсә күрәбез, нәрсә кешегә күрсәтәбез. Менә шушы дәфтәр буенча менә теге мим булган Сират күпере янында җавап бирәбез. Шунда җавап алырга бездән сорау алырга киләләр. Менә шушында җавап биргәннән соң безне кайсыбызны җәннәткә, кайсыбызны тәмугка шунда аралыйлар, җибәрәләр. Ул бар, аны кешеләргә минем әйтәсем килә, инанырга кирәк. Минем әйтәсем килә халкыма, мине тыңлаган кешегә минем мөһим сүзләрем бар. Иң беренче дөньяга тудырган әти-әнине хөрмәт итәргә кирәк. Аларны рәнҗетмәскә кирәк. Аларны кортлар йортына бирмәскә кирәк. Намуслы булырга кирәк. Икенчесе, биргән Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләре менә бу җирләр, кояшлар, сулар бөтенесе дә Аллаһ Тәгалә биргән. Бер профессор да аны эшли алмый. Бер профессор да аны бирә алмый. Менә шушы нигъмәтләрнең без 5 вакыт намаз укыйбыз. 5 вакыт намаз эчендә без сәҗдәгә барып, Субхан Раббиял Әгъла дип башыбызны сәҗдәгә куябыз. Шушы Субхан Раббиял Әгъланы 5 вакыт намаз эчендә 196 мәртәбә әйтәбез. Мин аны санап чыктым. Шушы 196 мәртәбә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәбез. Мең рәхмәтле бен Аллаһ Тәгаләм, син безне тойдырасың, ашатасың, дөньяда җиртәсең, яшәтәсең дип рәхмәт әйтүбез. Әгәр дә кем бу намазга килми, намаз белән Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт укымый, 2 яклы яшәүнең кызыгы да юк. Менә кем, менә мин шушы чишмәмә җул сорап мөрәҗәгать иттем, бик күп халкыма мөрәҗәгать иттем. Үтенеп сорадым, үземә түгел, авыл халкым өчен, бүләк өчен җул кирәк. Анда сихәтләнү өчен суга киләләр, бара алмыйлар. Кирзеби сапагилар белән җул кирәк дип бик күп җиргә мөрәҗәгать иттем. Әмма ләкин бер кеше дә әле миңа ярдәм итүче, җулга ярдәм итүче булмады. Шуңа күрә минем әйтәсем килә халкыма, сарам булмаска. Менә мин чабата киеп, салам түбәле җортта үскән баламын. Үлән ашап үстем, мине ашка үлүдән алып калганнар. Менә Аллаһ Тәгалә мине 85-кә җиткерде. Булганымны мин таратам. Мин бер кашан да акча җыймадым. Безнең малыбызда юк, катыджыбызда юк. Безнең Аллаһ биргәнне мин сабыйларга илтеп бирсәм, садакамны сабыйларга бирәм, ятимнәргә бирәм. Коляскада утыручыларга бирәм. Гөлнара нигә радиода, телевизорда эшләүче аңа ярдәм иттем, әлхәмдүлиллаһи. Айнур Шакиров коляскада утырды, аңа илтеп бирдем, әлхәмдүлиллаһи. Сөенеп туя алмыйм. Шушыларга биреп, шушы чишмәләрне чыгарып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алганыма мин мең риза бәхил булып яшим. Юдымаз дисез, әйме? Үзегез ясыйсыз инде. Анда нинди үләннәр кулланасыз? Һәм бу рецептны сез кайдан алдыгыз?
Bu reseptni biz jurnallar alabız, предупреждение fitoterapevtlar, vrachlar yazgan jurnallar bilan, ZOSHlar bilan tanışabız. Şunu şamalap qara ZOSH'tan aldım, men aldık biz babay okup çıktı ZOSH'tan şuşunun. Nu bana bik ko'p üstemeler üsteldi. İstedim çünkü bunlarga kerak buldu. Zeytun mayına tamit iterge, 3 saat tamit iterge kerak. Bunu kişi işley almay. Menga kelip öğrenirge tilevçiler de bik ko'p buldu. Bunun bilan davolanuvchilar действительно bu mucizalı mas ekan deb Bu nerseden? bu Alif Kumi Maydan Nindi avrudan mı? bala bütün avruğa bitten alıp ağızga kadar jitarga da yarый, dösnülarga da yarый, kulaklarga, burunlarga da yarый, Yaşayıp bulmuyor mu? analıkka da yarый, gemaruyga da yarый, bütün nersege de yarый. Mine benim yaşayasım kile yaşartmıyor mu bunlar? Bitigizge sirtigiz. Balalarınız da körnekli tabiplar değil mi? Ey, mine hazır ol benim bilen kilişe, ol alayda bir kişiler getirgen yaratıp bitirmeyi şu ayrak. Менә сезнең ирегез әле Җибаби дәшмичә утыра. Ул сезнең бик матур тальян гармунында уйный дип ишеттем. Әйе, уйный яшь вакытта, минең өйләнгән вакытта да гармунда бик матур Бәлки уйнап күрсәтер, бер генә. Belki Исәнмесез? Сез шундый дәшмичә генә торасыз. Нашар ишите ул. Нашар ишите гармун уйнап күрсәтсен дип сорый. Гармунны алайда. Ул уйнаса мин җырлыйммы соң? Әйдәгез, әйдәгез. Мин бик шат. Yola bir dolaşan ayılı tenede dese pahalısı bana tenedito pahalı tenede ayılı tenede dese pahalısı bana tenedito